Тәңре диңгир умай шул Түркия калгылышлы мин түрк фирмаларда эшләгәнмен, анда шундый күренеш бар. Бер түрк Малатья провинциясыннан ул миңа әйтә, бездә май айында, апрель айында яңгырлар ява башлагач күк күкри. Күк күкрәгәндә без тимер әйберләрне алта торган урыннарга ышкыбыз. Мәсәлән, терсәк авырта, ул терсәккә тимер әйберне үтә. Вот шундый. Мин уйлый башладым, кайчан күкри, магнитный буря, магнит давылы булган көннәрдә тоже халык тәҗрибәсе, халык ышануы, төрләрнең гөреф-гадәте. Күп нәрсә утка бәйле, мәсәлән, магик йолалар утка. Татарлар өйләнешкәндә парад дигәләр, мәсәлән, учак яндыралар. Килен кияү егете алар арбада ике ут арасында үтәргә тиеш. Бу ут магиясе. Шулай ук Марко Поло китапларын укыганда кем тагын Рустикиано, аның китабында да бар. Алтын Урда ханнарга килә торган кешеләрне дә ике уттан үткәргәннәр. Ике уттан үтсә, димәк, начар фикерләре калмый, җиннәре калмый. Үзбәкләрдә, мәсәлән, утын әзрәк, климатка бәйле. Бер учакны ягалар, өйләнешкәндә үзбәк егете кызын күтәреп тирәли белмичә 3-5-7 мәртәбә. Вот, бу да утка бәйле магиясе. Шул ук магик йолалар чувашларда да сакланган. Вот, чувашский боги, герои бик яхшы гына. Чөнки Татарстан шартларында, мәсәлән, безгә миссионерлар килгәч, мусульманлыкны бетерә башлыйлар. Крәшеннәргә, чувашларга тимиләр. Чувашта крәшендә безнең гырыф-гадәтләре саклана. Вот. Мәсәлән, Чувашта шундый нәрсә бар. Вот бер карчык язла упар. Упар нәрсә ул? Татарча убыр. Чувашча упар. Русча ничек була? Упыр. Филологлар белә. И шунда ук чувашларда кайбер рухлар, алар татарлардан алынган мусульман исемнәре кабул иткән. Мәсәлән, Киремет, гарәп сүзе, Киремет, чувашларда, шулай мариларда да бар. Бу, мәсәлән, чуваш телендә килешү, тәңгәшәсе, то есть богиня согласия. Татар теленә бик охшаган килешү. Дуслык, татулык. Әлбәттә. Башкортлар әйтәләр, Габдулла Тукай башкорт шагыйрь. Чувастанга киләсең, анда әйтәләр, Габдулла Тукай чуваш шагыйрь. Безнең культуралар бик якын. Шулай ук кем татар халкының культурасын тирәнрәк өйрәнә башлый, ул шундый китапларга тотына. Мәсәлән, Гомернең эш туе. Монда һәр нәрсәнең, һәр хәрәкәтнең, мәсәлән, Астраханда, Сибирдә булсын, ничек исем бирелгән, ничек ясала, бераз айырмалар бар инде, исемдә дә. Мәсәлән, Минзәлә татарларында капка ачу, килен төшкәндә капка ачырга берәү тора, капка ачуга бер нәрсәкә бирә инде, кулҗаулыкмы, җанчыкмы, кошелыкмы, вот. И шулай капка хакы да дип әйтәләр.
шунда әйтәләр, акча бирегез, бүләк бирегез, киленне, кәләшне биргәндә. Нәрсә? Берәй-бер бирмәсәң, чыгармыйлар капкадан. Әйе, шулай Мәскәү галимнәре, Яһуд галимнәре, Израиль галимнәре, алар алдан уйлаганнар, кайсы халык борынгырак. Шуны изли башлаганнар. Аннары изли башлаганнар, кайсы тел борынгырак. Хәзер башкортлар әйтәләр, башкорт теле иң борынгы. Бәлки татар теле бик борынгы булады. Башкортлар борынгы булса. Аннары хәзер өченче сорау туган, кайсы тел борынгырак, кайсы сүз борынгырак. Сез ничек уйлыйсыз, кайсы сүз борынгырак? Су, бәлки шулай. Су. Әйе, бар су ияләре или yazılı türlüçe, mesela su iyeleri yazarlar, яисә сув iyeleri. Ну, Крым татарларда шулай yazılarlar, Хакасларда шулай. Ну, мәгънәсе бер. Су иясе. Mesela Крым татарлар киш суга бармыйлар, йөрмиләр. Чөнки анда инде рухлар рөхсәт итми. Шундый ышаныч бараларда. Безнең дә шул Габдулла Тукай, ул су анасы турында язган теманы. Безнең татарлар монсыз яшәмәгән. Алтай халыкларда шул су сүзе су дип әйтәләр. Ну, әйе, аларда шулай да иясе дә әйтәләр, эзиде дип язалар, иясе татарча. Ну, бу нәрсәләр бик яхшы сакланган, мин әйттем, Чуашларда, Крәшин татарларда и Карачай-Балкарларда. Карачай-Балкар теле ул берүк. Берүк бераз гына аерыла. И Карачайлар, мәсәлән, тез урыннарда яшиләр. Балкарлар яшиләр күбрәк тауларда. Шуңа күрә безнең гырыф-гадәтләр кемдә яхшырак сакланган? Балкарларда. Әлбәттә, монда гарәпләр, яһүдләр, тегендә монда йөри, Карачайның гырыф-гадәтләрен бутыйлар. Безнең иң борынгы гадәтләр балкарларда сакланган. Чуашлар әйтәләр бездә. Бер иске бәйрәм бар бит безнең. Шулай бит. Чуашларда ничек дип атала? Акатуй дөрес. Башкортларда хабантуй дөрес. Ну, бераз аерма туй бөтен сүзләрдә. Нагайларда да, Казан татарларда кебек сабан туе. Ну, күпчелек халыкларда, кабилеләрдә сабан туй дип атала. Сабан туйның борынгы формалары сакланган Чуашларда. Иң борынгылар балкарларда. Ул җәй башында үткәрелә иде. Ничек? Uşaклар ягалар. Бер uşак, икенче uşак, өченче uşакларны ягалар. Монда буш алан, площадка. Uşаклар ягалган. Бу да ут магиясе. Ул җәй башында эшләнә торган хәрәкәт иде. Ут магиясе. Авыл халкы монда тора, китеп яисә кабилә, ашират. И җир күбрәк будай, арыш бирсен дип нишләгәннәр. Бу авылдан, кабиләдән җибәргәннәр бер егет белән кызны. Алар
кычаклашалар анда ут түгәрәгендә. Менә бу ут магиясе имеш бу кыз белән егетнең митүләре, алар җиргә энергия бирә, җир анасына, ишуңа күрә җир ана күбрәк урожай, арыш будай халыкка җибәрә. Чуашлар миңа әйтәләр, бездә дә сакланган, әйтәм, ничек сездә сакланган. Ә бездә тоже егет белән кызны просто чыгаралар, имеш, сез кочаклашыгыз чирәмдә. Рудимент бераз осколочный гадәтләре сакланган чуашларда да. Шуңа күрә хәзерге Сабантуй ул шулай башланмаган. Хәзерге Сабантуй коммунистлар ягыннан күбрәк производительность үстерергә, күбрәк мал җитештерергә, урожайларга. Безне фольклор экспедицияларга җибәрәләр. Анда да әле инде рухлар. Мин Башкорт дәүләт университетында укыганда бәргәннәр безне Федоровка районына. Мин бер үзем безнең группадан бер 5 кыз. Без бер избада калдык. Кызлар әйтәләр, без клубка чыгабыз. Мен әйтәм, миңа клубка сезнең егетләрегез кирәк түгел, мин монда йоклармын. Калдым избада. Кызлар китте клубка. Мин әйтәм, егетләр камачауламасын, сорамасын, бәйләмәсеннәр дип утны сүндердем. Йокларга яттым. Аннан карасам, мотоцикл тавышлары. Ерактан мотоцикл тавышлары, утлары, мен әйтәм, егетләр килә, хәзер сорыйлар, кызлар кайда. Мин басып тордым шулай, минем янымда гитара стенада. Стенада гитара, беркемдә юк миннән башка. И вдруг гитарага кемдер бәрә. Гитарадан уйный башлый, мин аны туктаттым. И вот анда ниндер шул избада рухлар, җаннар яшәгән. Вот у Федоровка районында Башкортстанда. Була. И миңа әйткәннәр, кемдер рәкне күргән Косидер татар авылында. Юк, имеш, бер татар авылында әйтәләр, вот рәкне күргәнегез бармы? Мин сезгә күрсәтәм. Ничек? Вот, әйдәгез киттек. Баралар имеш егетләр анда, утыралар бер зират янында. И кояш калка башлаганда бер НЛО кебек бер түгәрәк нәрсә очып китә инде зират янына. Күрдегезме? Күрдек. Хәзер шундый нәрсәләрне күрсәтәләр бит ТВ3 каналында. Анда инде приборларны куеп. И бик кызык нәрсә кут. Мәсәлән, кытны ничек характеризовать итә аласыз? Кыт нәрсә ул? Кытны ишетә, Курку. Мин русча әйткәндә, как благостное состояние, шулайрак энергия шундый. И мәсәлән, безнең төрки халыклар юртларны кулланган бит. И уртада учак яна, учакның төтене моннан чыга күккә. И хакасларда мәсәлән, кытны тоталар, шапкаларын салып, калпакларын салып, имеш кыт юртларга бу тишектән ява. Алар шуңа ышаналар. И кыт сүзе төрле төрки халыкта төрлечә әйтелә. Худ дип әйтелә, кот, төрекләрдә кут, кутламак, поздравляю, кутлуйорум, я поздравляю. Или, мәсәлән, кутлу олсун. И бу безнең беренче партада утырган кыз, безнең хәзерге татар телендә җөмлә тәртибе русча булган. Поздравляю с Новым годом. Төрекләрдә иске форма сакланган. Yeni yılınız kutlu olsun, мәсәлән.
Құтлы болсын яңа еліңіз. Bizde Biz aytamiz с Новым годом, яңа ел bilen поздравлять etamiz. Müslüman tesiri var bizde. Bizde de kutlu olsun bu ateşi de. Ну, нормально. Biz калька ясыгыз рус тілінен. И рус тілінен түркі халқыларда егіт білән қыз үйленішкенде, алар бізде айталар қыз егіт үйлене, қыз күйеуге шыға. Күйеуге шыға замуж выйти. Rus тілінен калькасы. Türk тілінде evlenmek. İkisi de evleniyor. Үй, evlen, например, женись, выйди замуж. Анда күйеуге шығып жүрген. Tamara iyi sözünden bulayım. Ev. Bulayım diyor. Evlen. İkisi bir ideya başlar oluşan. И кімде көбірек энергия болса, аны әйтәләр Азербайджан тілінде де бар, түрк тілінде де бар, кутурган. Азерларда гудурмуш. Ну, русларда как водобоязнь, бешенство. Энергия көп болғанда. Бұл классификация ең көп дәреже саха якутларда. Анда әлемеше якут, әлемеше энергия. Қазір экстрасенслар айтады, бит кішінің шундай нәрсесі бар, шундай полюсі бар, тігіндей полюсі бар, биополе, астральный поле, әлемдей. И тілдерге қойтканда бүтін кішілік дүниясы 10 000 ел елік қойда яшеген. Он 12 ел елік біз заманы біте башлады, и бізлар әри башлаган. Англияда мәселен біз қалынлығы толщина ледника 2 километр еді. Анда шоңа көре ағашлар өсмей персик фәлен деген юк. Шоңа көре кішілер де ешемеген кішілер, көбірек ешегенлер Түркияда есе Месопотамияда. Месопотамияда анда 2 елға Тигр Ефрат, от 2 елға арасында жәннет еді. Шоңа көре сады Эдемі, Эдем қала. И шул Тигр белән Ефрат 2 елға арасында Шумер дәүләте булган, түркчә Сумер. И хәзер мин язылышам Азербайджаннар белән, чуашлар белән. Аларда Аллах сүзе шумерларда Дингир. Дингир. Тувада мәсәлән Дейр. Тува халкында. И шуңа күрә күп сүзләр төрки сүзләр инде шумерларда. Шуңа күрә әйтәләр, шумерлар алар безнең бабаларыбыз. И күбрәк бу теорияга бәйләнгәннәр кем чуашлар. Чуашлар әйтәләр, без Месопотамиядә яшәдек, борынгы шумерлар безнең аталарыбыз, бабаларыбыз дип әйтәләр. Аннары төрки халыклар дөньяда 40. Демәк, анда Саха, Якут, Хакас, Кыргыз, Каракалпак, ну, 40 халык инде, уйгур, сары уйгур. И чуашлардан соң икенче халык шумерларга бәйләнгән үз чыгышын Азербайджаннар. Алар географик рәвештә дә бик якын. Азербайджан бу якта, Междуречьедән ерак түгел. Азербайджаннарда бір қалың китап язганнар, біз шумерлар дип. Булар мактангач, инде башкортларда әйтә башлаганнар, шумерлар башкортлар дип. Татарлар гына бу теорияга тотынмый. Мында черкеслар да яшәгәннәр Междуречьедә. Черкеслар да, мәсәлән, Шапсук кабиләсе. Черкесларның телләре шуның белән мәшһүр ки, аларның телләрендә 86 аваз бар, тавыш. Мәсәлән, черкес телендә море була х.
Ол хы түгел, ши түгел, аларның соңа күрә музыкаль слух дип әйткәндә бик нечкә. И телләре бик кыен. Соңа күрә аларның телләрен руслар белән кайчанда өйрәнә алмас. Татар теле җиңелрәк. 33 хәрефме? Черкес телләрен беркем дә өйрәнә алмас руслардан. Batında 36 harf var. Возьмем 36. Менә Финляндия татарларында ң хәрефе бар, төркләрдә юк. Төркләрдә н дип языла. Но мин Азербайҗанда ишеткәнем бар, анда ң дип әйтәләр. Берничә диалекттә. Но Азербайҗанда бик әз. Türk dialektlarında da var mısın aslında? Юк. Hepsinde de yok. Юк. Тагын бер кызык нәрсә бар. Бала табу бик әһәмиятле иде төрки халыкларда. Шуңа күрә балага карый торган ия яисә тәңричә дип әйтергә мөмкин бар иде. Ул бала аналык белән бәйле. Кемдер аңа әйтә иде, ымай кайбер диалектларда. Кайбер диалектларда кыскарак май. Qaysi tillarda öyrətirsən? Ну, күбрәк Хакас телендә, Алтай татарларында. Азербайҗан телендә ый хәрефе юк. Бигрәк тә сүз башында. Вот. Төркләрдә бар. Азербайҗаннарда мәсәлән Ну, шулай Стамбул сүзе мәсәлән, Стамбул, күп Кавказ халкы әйтә Истанбул. Бездә шулай Истанбул дип әйтәбез. Балага күз тимәсен дип, анда бакыр, медный купорос нәрсәләрдән ясалган кристаллар кулланыла иде. Сибир татарларында күбрәк. Мәсәлән, тагын аюның тырнаклары кулланыла иде. Кем тагын нәрсә? Сәдәф, раковины, каури, кечкенә ракушкалар, алар балага күз тиюдән кулланыла. Нәрсә? Ну, безнекеләр җиңелрәк пара тап төшерәләр монда, кызыл тап малайда. Татарлар, башкалар. И мәсәлән, Карачай-Балкарлар туган бала янында мендәр астында кайчык куялар. Кайчык куялар. Ачык булса, яхшырак була. Мәсәлән, Крым татарлар арасында сихерче булса, шул сихерчеләр ачык кайчыдан курка. Алар әйтә, нигә синең өстәлеңдә кайчы ачык тора? Ябан. Имеш, кешегә каршы сихер кылганда, ул сихерне боза. Кайчы. Кай вакыт тәрәзә астына куялар кайчыларны. Неләрендә кулланалар. Малайлар туса куялар кечкенә җәя ук. Бишек янында. Татарча бишек, төркчә бешик. Соңгы Бешикташ командасы. Бешикташ бәлки алар балаларның
ташта тоталар яңа туган баланы. Тиркләрдә göbek ташы да бар, нәрсә белесеңме? Göbek? Göbek ташы. Göbek? Göbek это пупок, но ул хамамда, мунча ортасына куела, и ул җылы яисә астан җылына җылталарыны. И вот аңа әйтәләр göbek ташы. Ничек таш? Апас районында табылган бер шигырь, мин аны таптым, минемчә, Миркасым Гусманов китабында. Мәсәлән, хатын-кыз, татар хатын-кызы шибәр һәм сәламәт калыр өчен шундый шигырьне укыган. Кайсы биттә хәтерләмим. Натигай. Так. И бер кызык сүз бар. Марко Поло язам. Мин сездән сораган идем, кайсы сүз иң борынгы. Вот бу районда йөргәндә, борынгы заманда мәсәлән болытлар җыелган, кеше карап тора, болытлар күктә, яңгыр ява башлый, и төркчә йылдырым, татарча яшен бәрә. Яшен бәргәндә тавыш чыга. И миңа бу район мишәрләре әйтәләр, даңгыр-дыңгыр шундый тавыш. Төрек теле сүзлеген ачам, анда да даңгыр-дыңгыр звук подражания бар икән. Димәк, кеше курка бит, яшен сукса, янгын чыга, яшен үзе дә кешене үтерә ала. И куркыныч нәрсә, куркыныч хәл. Димәк, истә нәрсәдер булганда куркырга мөмкин. И вот алар Алладан, Тәңредән инде куркалар. И бу ук кебек аңа кытайча исем уйгур телендә сакланган Нәйзә копье. Нәйзә копье. Марко Поло үз китапларында яза, Сибир татарлары моны натигай дип әйтәләр. Натигай. Хәзер мин сөйләшәм, Галимҗан Гилманов, ул да фольклорчы, мифология остасы. Ул миңа әйтә, Найза, натигай, ул ди татарча, ди аны башка аналоглары бар, мәсәлән, ажаган. Тоже май айларында ажаган башлана, каядыр еракта. Шулай татар диалектларында бер сүзнең формасы бик төрле, хәтта ошамаган була ала. Найза сүзе без аны таба алабыз Идегәй дастанында, анда казак фольклорында, кетләрендә бар. Хәзерге татарлар бик белмим. Фәннәр академиясе кешеләре дә белмим, дөрес тәрҗемә итми. Мин бер төрек фирмада эшләгәндә, бер кыз белән, аннары шул кыз Төркиягә китте. Төркиягә киткәндә, бездә шундый вакыйга булды. Мәйтәм нинди. Миңа бер төрек егете бәйләнә иде. Һәр иртүк эшкә килгәндә, карасам анда бер чиләк чәчәк тора. Бер чиләк чәчәк тора, икенче көндә бер чиләк чәчәк, дүртенче көн, бишенче көн туйдыра иде. Аннары рыштым ди, бу төрек егете чәчәкләрне җибәреп башлады, бер көнне идәндә язган мин сине яратам төрекчә краска белән. Туйдырды чисте. Аннары бу төрек егетнең нәфрәте дә туган бу кызга карата. И бер ислам бәйрәме алдында теге кыз үйгә кайтканда, караса урамда төрек егете тора. Әйтә, мин сиңа иртәгә ислам бәйрәме, мин сиңа бүләк китердем. Әйтә, нинди бүләк? Вот конфетлар.
ярайды, алам, алды. Аннары офиска барганда эшкә конфетләрен дә алган. Ул офиста бер төрек кызы белән эшли иде. Шул төрек кызы белән эшләгәндә компьютерларда конфетләрне ашап утыралар иде. И берничә сәгатьтән соң шундый наваждение башланды. Алар уйлаганнар, магнитный бурьмы, компьютерданмы, ниндидер калтырау, дерелдәү шундый. И теге төрек кызында да шундый хәл. Кыз аннары эштән соң кайта, өйгә кайтканда теге төрек егетне күрә ишек алдында. Төрек егете сорый, синең хәлләрең ничек соң? Теге әйтте, нормально ди. И аңа кызык тоелган, ничек ул хәлләрен белеп килгән. Аннары аның эштән соң кайтканда теге кызга башка төрек кызы шалтырата. Хәлләрең ничек? Теге әйтә, вот хәлләрем начар ди. Офиста башланган шундый хәл, ничектер, калтырый башладык төрек кызы белән. Нәрсә булган ди? Вот мәсәлән, безгә конфет бүләк иткәннәр. Теге әйтә, алайса аңлашылды эш. Төркиядә сихерчеләр бар, аларга түлиләр акча. Алар сихерлиләр ашамлыкларны. Иди, син алайса шул конфетләрне ташлабыз ди мусоркага. Ашамыгыз бүтән. И шундый дога укыгыз. И алар дога укыганнар, и бу хәл бетте, шунда ук йокыга чумып киттеләр. Окуман булса арасы бала булыр икән. Ну, начар хәл дәвам итә. Кыз үзе татар түгел, яһуди. Кызларга хәтәр икәнмәсә барганда. Әллә нинди бүләкләр алу. Опасно. Үзләргә җибәрә кирәкмәсә. Син җибәрме? Вот мин хакас телендә бер китап тоже укып чыктым. Борынгы гадәтләр турында. Бик кызык. Монда күбрәк урын бирелгән шаманизмга, шаманские мечи, кылыч, бубеннарны ничек ясарга. Бубеннар алар түгәрәк, вселенныйда түгәрәк, җирдә түгәрәк, кояшта түгәрәк. Бубен шуңа күрә. Анда рәсем ясыйлар. Мәсәлән, урта кешеләр яши торган дөнья, күк, йолдызлар, астагы дөнья, балыклар, агачлар. Бу шул бубеннар яисә дөңгелләр өчен корбан чалганда хайван терисен алалар иде. Казанда да шундый кешеләр бар. Корбан чалганда терисен үзләренә алалар, ничектер әзерлиләр, киптерәләр, бубен ясыйлар. Төрки халыкларда тагын бар ияләрне ашату, яисә сыйландыру, мәсәлән, сөт белән, кымыз белән, русча крапление тамчыларын тамызалар. Утка да biraz йорт ияләренә. Türk halklarının şu gadetlerin doğru gadetleri bekliyor. Allah ilik Türk halkları tengişçilikte tengişler şandan anda şunun bilen belli miken? Ну, вот бу сүз мен сезгә әйттем, даңгыр-дыңгыр күптән ишетелә. Бу Междометидан иң борынгы беренче сүз туган. Моның изен тапканнар Африка кабиләләрендә һәм Саха якутларда, вот алар бит Северный Ледовитый океан тирәсендә. Саха якут.
аларда языла шундый хәреф. Таңара, Төньякта. Полинезия, Меланезия, Австралия янындагы утраулар бар бит анда. Анда шундый форма. Танга, Роа. Бу иң борынгы сүз. И кайбер Тын океан кабилеләрендә әйтәләр Тангалоа. Димәк, рылы хәрефләре алмашына. Алфавит башка, но тавыш безнеке булырга тиеш. Без моны шулай язабыз, Сахаев утлар шулай.